Әзерме син, Эмилия? Әйе. Алайса киттек. Кайсы үләнне йомык күз белән дә танып була? Кычыткан. Дөрес. Кайсы кош иң кечкенәсе? Колибри. Дөрес. Кайсы чәчәк ярдәмендә ярата яратмый диеп багалар? Ромашка. Дөрес. Кайсы җәнлекне камыт аяклы диләр? Аю. Дөрес. Кайсы җәнлек аяклары белән ботакка эленеп йоклый? Ярканат. Ярканат, дөрес. Торнаның аяклары озынмы? Әйе. Дөрес. Кура җиләге кайда үсә? Урманда, өйдә, э, кус, ну, на куст. Куст, дөрес, куакта. Ул ак төстә, әгәр төшсә, юллар күренми. Туман. Томан, дөрес. Тәвә кошы оча беләме? Юк. Дөрес. Табышмак әйтәм, җавабын тап. Ипи түгел, су түгел, авыр түгел, аз түгел. Ансыз яшәү мөмкин түгел. Һава. Дөрес. Эмилия бу турның барлык соравына да дөрес җавап бирде һәм 10 балл туплады. Афәрин, дусларым.